Сәид, сезгә үзем язган шигыремне тәкъдим итәм. Балачагым гөрләп үтә, туган үскән җиремдә, рәхәтләнеп аралашам, изге туган телемдә. Кечкенәдән минем телем, әннәм дип ачылган, әллүкине тыңлап килеп, күңелләргә моң туңган. Иртән иртүк уянам, кояш һәм кошлар белән, туган телемдә сөйләшәм, иң назлы сүзләр белән. Исәнләшәм туган телдә, теләп хәерле иртә, хәерле көн, хәерле юл мине бәхетле итә. Рәхәтләнеп сөйләшик, үз туган телебездә, дөньялар тыныч булсын, бары тик илебездә. Туган илем, туган җирем, ул бит минем бер генә. Туган телдә сөйләшүнең кадерләрен бел генә.